тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Ишбулатов Дамир Рөстәм улына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Вилдан, килене Галия, оныклары София, Алмаз, Илхам һәм кеше Труев авылыннан кода-кодагылары котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан әтиебез, бабакаебыз һәм кодабыз 1961 елның 10 апрелендә якты дөньяга аваз салган. Октябрьск авылының урта мәктәбен тәмамлап, 1978 елда Пенза шәһәренең урман хуҗалыгы техникумына укырга керә. 1979 елдан 1981 елга кадәр хәрби хезмәтен Ирак, Шит Германия илендә сержант дәрәҗәсендә взвод командиры урынбасары буларак намуслы килеш үтәп кайта. Һәм укуын техникумда дәвам итә. 1983 елны әниебез Рауза белән гаиләләрен корып, юллама буенча Иваново урман хуҗалыгы идарәсенә эшләргә китә. Олы шатлыклары булып, нәсел дәвамчылары, көтеп алган уллары, Вилданнары туа. Әтиебез гомерен хезмәттә үткәрде. Бүген дә ул Тандем мебель ясау фабрикасында эшләп килә. Әти дигән бөек исемне йөртергә санаулылар гына лаеклыдыр. Безнең газизыбыз шундыйлар арасыннан. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешем, сөекле әткәемнең бүген олы юбилее. Хөрмәтле әтием, яраткан бабакаебыз, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син минем өчен гомер буе иң якты үрнәгем булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киң, изге йөрәк юктыр дөньяда. Саулыгың 100 яшеңә җитәрлек какшамаслык булсын. Иманың нык, эшләгән эшеңнең, тапкан малыңның бәрәкәтен күреп, матур гомер ит. Без барыбыз да сиңа гел сокланып, синең белән горурланып яшәп киләбез. Алда да безне хөрмәтләгән өчен, сине дә шулай яратып, хөрмәтләп яшәрбез. Бәхетле бул. Бер генә дә кәеф төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын сиңа якыныбыз. Яшә әтием, бер дә картаймалы. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянам мин. Минем өчен һәр чак кирәк син. Мин бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иямин сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Кадерле кодабыз, шөкер Аллага, бу тантанаңа син чын ир-ат буларак ирешеп җиттең. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаң өчен бик кадерле әтисин. Безгә килгәндә, көн сайын Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланабыз. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомер язылсын акыллыбыз алдада. Без синең белән горурланып һәм бик яратып яшибез. Субханаллах, мәшаллах, акыллы, тырыш, затлы. Кадерле син барыбызга, шөкер, гаиләң артты. Сөекле ир, үрнәк әти, гомергә шулай булсын. Нигезеңә дуга иңеп, иминлек артып торсын. Бәхетләре ашып торсын, саулыгы какшамасын, юлларында кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Хөрмәтле Дамир Рөстәмович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Аттырып кайткан урам, без җырлауны сагына. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем үткәнем, авылымның урамында калды бары кичләрем. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем үткәнем, авылымның урамында
Яратып шашып сөюі, қайша қартық күйіуі. Яшілікте қалғаны күннәріні, сағындырмай кемінәріні. Қайда